Кешке 9-нчы арты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар хакында. Казан үзәгеннән бүген җиңүчеләр атлады. Күз ачып, күзләр йомганчы, илтеп ташлады дөнья читенә. Республика ветераннарын ничек хөрмәтләделәр? Гөлнас Сәйфетдинова репортажы. Татарстанның 50 000 гектар уҗымына куркыныч яный. В этом году очень сильное развитие снежной плесени. Карлы күгәре ул нинди авыру һәм аннан котылып буламы? Айгөл Бәдретдинова күреп кайтты. Шоллы паркында елан шаккан. Допустим, укус пришелся в область шеи или головы, то смертельный случай возможен. Паркларда курыкмыйча йөрүгә буламы? Фәрүзә Мәҗитова репортажында. Шереметьево аэропортындагы хәлакәт Татарстан аэропортлары эшенә дә йогынты ясый. Соңгы тәүлектә Казан халыкара аэропортыннан Мәскәүгә очарга тиешле 7 авиарейс кичектерелә. Күбесе Аэрофлотныкы. Бигиш аэропортында да шундый ук хәл, пассажирларга 15 минуттан алып 4 сәгатькә кадәр көтәргә туры килә. Хәзерге вакытта һава аланында инде тоткарлыклар юк. Исегезгә төшерәбез, кичә Мәскәүнең Шереметьево аэропортында Сухой Суперджет 100 очкычы янды. Бортында 78 пассажир була, шуларның 41-е янып үлә. Бу исемлектә 2 бала һәм соңгы минутка кадәр кешеләрне коткарган стюард. Хәзерге вакытта Россия тикшерү комитеты хәлакәтнең сәбәпләрен ачыклый. Пилот һәм диспетчерларның квалификациясе җитәрлек булмау, техник җитешсезлекләр һәм һава торышы шартлары начар булу кебек фаразларда карала. Шереметьево аэропортындагы фаҗига белән бәйле рәвештә Рөстәм Миннеханов Мурманск өлкәсе губернаторы вазифаларын башкаручы Андрей Чибиска кайгы уртаклашып телеграмма юллады. Күп санлы кешенең үлеменә китергән бу фаҗиганы Татарстанлылар да йөрәгенә якын алды. Туганнарын, якыннарын югалтучыларның кайгысын уртаклашабыз. Зыян күрүчеләргә тиз арада терүләрен телибез диелә президент телеграммасында. Бүген президент Рөстәм Миннеханов үзенең Инстаграмында кайгы уртаклашып язмада урнаштырды. Шереметьеводагы хәлакәттә вафат булганнарның якыннары һәм туганнары тирән кайгысын уртаклашам дигән уланда. Без дәвам итәбез һәм башка яңалыкларга күчәбез. Яу кырында һәм тылда җиңү өчен көчләрен кызганмаган батырларына 1000 рәхмәт әйтеп каршы алдылар. Казанга бүген бөтен республикадан Бөек Ватан сугышы ветераннары чакырылды. Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында алар хөрмәтенә зур тантана уза. 74нче җиңү язы белән ветераннарны президент Рөстәм Миннеханов котлады. Күз яшьләре, сугыш чоры җырлары һәм хатирәләр. Бәйрәм мизгелләре Гөлнас Сәйфетдинова материалында. Менә алар тыныч тормыш бүләк иткән каһарманнар, әкрен әмма горур атлыйлар. Күкрәк тулы орден медальләре дә, күз яшьләре дә ялтырый бүген. Көне шундый. Бәйрәм рухы, сугыш чоры җырлары, биюләр, ветераннарны яшьләр бүген шулай каршы ала һәм барсы өчен дә аларга рәхмәт әйтәләр. 10нчы дистәне ваклыйлар. Бәйрәм көнендә җырларлык кына көч-куәт бар әле үзләрендә. Отадым вагон читенә, җилләр тиядер битемә. Күз ачып, күзләр йомганчы, илтеп ташлады дөнья читенә. 19 яшьлек Актаныш егете шулай Сталинград сугышында да, курс дуасында да була. Иң авыры булды, җәяүләп төне буе 50 километрны үтеп китүе иң авыры булды. Аннан соң инде төрле авырлыклар була. Сугышта җиңелгәнсә булмый. Яуда һәм тылда аяусыз көрәш һәм хезмәт. Талия Хайбуллина 13 яшендә тракторга утырган. Утлар жандырып, утлар жугые фонар элеп эшләде булчагында. Кырык сайын су саладыр, радиаторлар кайнап чыгадыр янда. Әтиләр калды инде сугышып үлеп, атасы калды. Бик читем булды. Кысытканда җитмәде балам безгә чарга. Постоянно шул аслык белән үттенде гомер. Дөньялар тыныч була күрсә. Сугышка 700 меңнән артык татарстанлы китә, яртысы кире әйләнеп кайтмый. Һәр өченче кеше хәбәрсез югалган. Зур югалтулар бәрабәренә яулап алынган җиңү. Бүген залда 200-гә якын ветеран, тыл хезмәткәре, сугыш чоры балалары. Хөрмәтле ветераннар, сез бик җиңү хакына фронтта һәм тылда бар көчен куйган батыр кешеләр буны. Без сезнең белән горурланабыз. Сезне куелык, чыдамлык үрнәге дип саныйбыз. Туган илебезне яратырга, хезмәтне сөяргә сездән өйрәнәбез. Барыгызга да сәламәтлек, озынлык, бәрәкәтле тормыш телим.
Сугыштагы батырлыклары өчен үз ияләренә барып җитмәгән югары бүләкләр дә бар. Бүген таныклыкларны президент туганнары балаларына тапшырды. Әтисе сугышка киткәндә Люция Хайрова 6 яшьлек сабый булган. Хәбәрсез югалган солдат турында архивларда озак эзләнә. Әтисенең 42нче елда һәлак булуы ачыклана. Бүген кулында әтисе Мөхлис Хайровка бирелергә тиешле орден таныклыгы. Бәлки музейга бирермен. Кадерле бүләкме бу сезнең өчен? Кадерле. Хәтерләр яңарды, күңелләр тулды. Ветераннар шулай каршылый җиңү язын. Сафлары гына сирәгәя. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миннеханов Борис Кузнецов белән очрашты. Ул хәзерге вакытта Татарстанда исән калган бердән-бер Советлар Союзы герое. Очрашу хөкүмәт йортында узды. Борис Кузнецов сугышка 1943 елның майында алына. 791 артиллерия полкының элемтә бүлеге командиры. 1944 елда кече лейтенант курсларын тәмамлый. 9 тапкыр дошман ягында булып, советларга кирәкле мәгълүмат та җиткерә. Татарстан президенты ветераннарны ихлас күңелдән җиңүнең 74 еллыгы белән котлый. Борис Кузнецов та киләчәктә илебездә тыныч булуын теләп калды. 94 года я чувствую себя нормально. 94 яшемдә мин үземне бик яхшы хис итәм. Һаман да машина йөртәм. Минем бөтен тормышым яшьләр белән бәйле булды. Хәзердә институт, техникум, хәтта балалар бакчаларында очрашуларда катнаша. Җиңү бәйрәменә 3 көн калды. Бу вакытта бөтен игътибар һәм хөрмәт ветераннарыбызга булырга тиеш. Бүген Рөстәм Миннеханов әзерлек буенча оештыру комитеты утырышын уздырды һәм төрле дәрәҗәдәге җитәкчеләргә йөкләмәләр бирде. Алар хакында тулырак Айзар Шаймарданов. Нәкъ шулай Ширемдә утырып Кремль калкулыкларыннан быел җиңү парадын күзәтергә мөмкин булачак. Һәм башка елларның түрәләр менә шушылай калкулыкларда утырып җиңү парадын карарга рөхсәт бирмәде. Шуңа да быелгы җиңү парады үзенә күрә бер халыкчан булу белән истә калачак. Инде 1000 еллык мәйданда әзерлек эшләре бар, утыргычлар әзер, экран конструкциясе коралар. Җиңү көненең якынлашуы бүген хөкүмәт йортында да сизелде. Утырышта катнашучыларга изге Георгий тасмасын тараттылар һәм кызыл кәнәфер тамгасын ябыштырдылар. Шушында ук садакада салып калырга мөмкин иде. Җыелган акча махсус фонд аша ветераннарга ярдәм өчен тотыла. Иң мөһим һәм җаваплы бәйрәм 9 май тарих битләрендә күз яшьләре аша язылган шатлыклы көн. Сугыштан соң үскән буынның бурычы безнең балаларга һәм оныкларга бик җиңүнең нинди бәя белән яулап алганның аңлату, 74 ел тыныч тормышта яшәүнең нинди зур бәхет икәнен күрсәтү. Соңгы 4 ел эчендә ветераннар саны 2 тапкырга кимегән. Хәзер республикада алар 38 мең кеше. Рөстәм Миннеханов ветераннарга адреслы ярдәм булырга тиеш диде. Кайда нәрсә эшләүләрен айрым җитәкчеләр сөйләде. Әйтик, Балтачта дәүләт белән беррәттән иҗтимагый хәрәкәтләр дә актив эшли икән. Районда бүген 10 сугыш ветераны, 342 тыл ветераны бар. 72 кеше сугыштан кайтмый калганнарның тол хатыны. Аларның һәрберсенә яшәү шартлары өйрәнелгән, социаль паспорт төзелде һәм даими рәвештә алар яңартылып барыла. Яшәү шартларын яхшыртуга мохтаҗ 385 ветераныбыз тиешле шартлар тудырылган, йортлар һәм фатирлар белән тәэмин ителде. Сугыш һәм тыл ветераннарына җирле үзидарә органнары, оешмалар, мәктәпләр тарафыннан шифрлык оештырыла. Татарстанда бердән-бер исән Советлар Союзы герое Борис Кузнецовны басып алкышлыйлар. 94 яшендә дә ул горур һәм хөр басып тора. Все, что сделано в годы Великой Отечественной войны, это заслуга нашего татарского народа. Иң мөһиме дәвамчылар бар. Казанда 11нче сыйныфта белем алучы Инса Бахауиев дипломат булырга җыена, ләкин хәрби хезмәт турында да онытмый. Ватаныбызны саклау һәр ир кешенең изге бурычы. Мин дә илебезнең матур киләчәге өчен тормышымны хәрби хезмәт белән бәйләргә телим. Киләсе елда җиңүнең 75 еллыгын билгеләп үтәчәкләр, юбилейны зурлап уздырырга уйлыйлар. Айзар Шаймарданов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Татарстанның күпчелек районнары бөек җиңү бәйрәменә тулысынча әзер. Бу хакта безгә җибәргән фотохисаплардан да күренә. Татарстан халкыннан Бөек Ватан сугышында хәлак булучылар истәлегенә куелган һәйкәлләрнең хәлен сорашкан идек. Нәтиҗәдә үз һәйкәлләре турышыннан Зәй районы Өнбие авылы халкы канәгать булмауы да ачыкланды. Төзекләндерү таләп ителә, тик район хакимияте моның белән шөгыльләнми диләр. Ә менә Питрәч, Минзәлә, Әгерче, Сарман, Чирмешән районнарындагы һәйкәлләр әйбәт хәлдә. Бу фотолар шуннан Татарстанда бүген шундый меңләгән һәйкәл бар. Сез дә үзегездә торган җиргездәге һәйкәлне фотога төшереп, безнең WhatsApp-ка юллагыз. Номеры 898 74 20 0101.
6 май көннегенә була торган күркәм гадәт халыкка җиңү байрагын күрсәтү. Татарстан Милли музейының алтын фондында сакланучы байракны барлык килүчеләр хозурына чыгаралар. Берлинга кадәр барып җиткән әлемне бүген Фәрүзә Мәҗитова күтәрде. Менә ул җиңү байрагы. 74 ел элек Берлинны штурмлаганда Совет сугышчылары кулында нәкъ шушы байрак була. Хәзер ул Татарстан Милли музейының фондында саклана, ә елына бер тапкыр 6 май көнне музейга чыгарыла. Әлеге бәхәсез экспонатны Суворов училищесы хәрбиләре алып чыга. Залда мәктәп укучылары каршылый. Заманында бөгелмә эшчеләре аны Берлинга кадәр күтәреп барган. Бу 280-нче артиллерия полкының 146-нчы укчы дивизиясе солдатлары була. Милли музейның бер филиалы, ул Бөек Ватан сугышына багышланган музей-мемориал, анда яңа экспозицияны төзи башладык. Әлбәттә, ул зур эш, бөтен коллективыбыз шуның белән шөгыльләнә. Бөек Ватан сугышында совет гаскәрләре кулланган 20ләп төр корал да Милли музейда саклана. Алар арасында Мосин винтовкасы, шпагель, пистолет, пулеметы һәм башкалар. Обязательно покажу автоматическую винтовку Токарева. Токаревның мылтыгын күрсәтмичә китә алмый, винтовкалар бик популяр була, безнең гаскәрләр бик җитди коралланган, сугышырга корал да булмаган дигән имеш-мимешләргә ышанмагыз, ялган сүз ул. Сугыш коралларын җиңү байрагы кыйммәте турында ветераннар сөйләгәне мәктәп балалары таңлый. Наши деды отдавали жизни за нашу родину, чтобы мы жили в мире. Это великий праздник, в котором мы вспоминаем всех, кто ушел на войну, всех, кто старался, кто не вернулся. Милли музейда сугыш чоры коллекциясын җыю әлдә дәвам итә. Ветераннарның шәхси әйберләре, хатлары, фотолары. Соңгы арада гына гаилә фотохроникалары дигән акция буенча 3000-нән артык фотосурәт тупланган. Фәрүзә Мәҗитова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Мәңгелек ут Мәскәүдән Казанга җибәрелә. Ул Юдина бистәсенең хәтер аллеясында кабынырга тиеш. Бүген Мәскәүдә Александровский бакчасында билгесез солдат каберендәге мәңгелек уттан кабызылган факелны Татарстан вәкилләренә тапшырдылар. Аны Юдина бистәсенә Суворов училищесы курсанты Әмир Әхмәшин алып кайтачак. Мәңгелек утны ул Кремль полкы солдатлары кулыннан алды. Факел Казанга поезд белән китерелә. 8 майда ул Юдинада Бөек Ватан сугышының яңартылган мемориаль комплексы территориясендә кабыначак. Безусловно, для каждого из нас побывать. Әлбәттә, мәңгелек утны үз күзләрен белән күрү, аның янында басып тору бик зур бәхет, аны үзебезгә Юдина бистәсенә алып кайту, монысы инде изге эш. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз, салдагы минутларда. Казан яншасында төзелеш калдыкларыннан борлыкка килгән чүплек. Табигый җирлекне саклау законының нарушениесен күрәбез. Экологлар әлеге зыянны 2 миллион сум белән бәялый. Законсыз чүплекне Нияз Рахман да күреп кайтты. КАМАЗ заводында Марин театр оркестры чыгыш ясады. Бу хакта толырак КАМАЗ заводыннан Илшат Аюпов. Татарстанда зыян күргән уҗымнарның 3тән 1 өлешен карлы күгәрек зарарлаган. Гөмбә авыруы ким дигәндә 50 000 гектар майданда тарала һәм үсемлекләрнең тамырларын юк итә. Соңгы тапкыр бу күренеш 2015 елда күзәтелгән була. Ул нинди авыру һәм уҗымнарның 1 өлешен саклап калып буламы? Айгөл Бадретдинова белгечләргә мөрәҗәгать итте. В этом году очень сильное развитие снежной плесени. Кипкән үләнне хәтерләтә, үзе ак төстә, караңгыда, кар астында, җылыда тарала бу авыру. Авыл хуҗалыгы фәнни тикшеренү институты галиме Мира Пономарева мондый хәлне соңгы тапкыр 2015 елда күзәтә. Подполе, на котором мы находимся. Без басып торган кырда гына кар калынлыгы быел 80 см иде һәм ул 5 айга якын ятты. Уҗымнар өчен бу чиктән тыш тискәре шартлар. Снежный плесень, ягъни карлы күгәрек, ул гөмбә авыруы, арыш һәм бодайны зарарлый. Күбесенчә менә шушындый түбән урыннарда агачлар үсә торган җирләрдә барлыкка килә, чөнки монда кар озак эремичә ята. Ә инде температураларда югары торса, карлы күгәрек 2-3 атнада бөтен кырга таралырга сәләтле. 15 градус җылыда күгәрек кибә, әмма ул зарарлаган тамырлар башаклана алмый инде. 2, 3, вот 4 побега. Вместо 7, которые образовались с осени, могли дать 7 продуктивных колосьев, у нас остается только 4. Әлеге авыру Татарстанның Мамадыш, Сарман һәм Яшелүзән районнарында гына ким дигәндә 50 000 гектар уҗымны юк иткән, әмма карлы күгәрек кенә сәбәпче түгел. Чистай районында 16 000 гектар уҗымның яртысыннан диярлеге зыян күрә. Көзен яңгыр яумый, үсемлекләр кышка әзер килеш кермәде диләр. Яңгыр яуды 16 сентябрьдә. Бик каты кырлык иде бит инде. И суды 23 сентябрьдә генә чыктылар.
Hava şartları начар булу сәбәпле кайбер районнарда көзге культураларның 70-тән артык проценты юкка чыккан. 2 май Татарстанда гадәттән тыш хәл режимы кертелде. Әлегә килгән зыян күләме 1,5 миллиард сум белән исәпләнелә. Федераль министрлыкка югалтуларның бір өлешен каплауны сорап документлар әзерләнә. Ә кырда сабан культураларын чәчүгә тотынганнар. Бүген инде үлгән җирне тизрәк чәчәргә кирәк. Шуңа күрә менә әйтеп киттем 150 мең гектардан артыграк мәйданда безнең инде үлгән дип саныйбыз. Инде күп кенә хуҗалыклар, күп кенә районнар бу басуларны бозып чәчтеләр сабан культуралары белән. Бу хәл авыл хуҗалыгы оешмаларын яңадан кыен финанс хәлгә куя, гәрчә кайберләре уҗымга күп мәйданнарда чәчми дә башлаган иде. Лаиш һәм Чистай районнарыннан Айгөл Бәдретдинова, Рамил Гарипов, Вадим Илларионов, Рамил Гарифуллин, Яңа Гасыр каналы. Кышкы кар астыннан күгәргән уҗымнар гына түгел, чүп-чар да баш халкыта. Шундый төзелеш калдыклары чүплеге табигатькә миллион сумлык зыян салган инде. Башкаланың Самасыр бистәсе янәшәсендәге чүплек турында март аенда экологларга халык шалтыратып әйткән булган. Җир хуҗасына 1 ай вакыт бирелә. Бүген алар монда кабат килде. Хәл үзгәргән микән соң? Нияз Рахман күрде. Бу безнең законодательство буенча тыела. Экологларның Самасыр бистәсенә соңгы 2 айда икенче килүе март башында аларны монда җирдә халык чакыра. Табигать сагында торучылар килгәч аптырашта кала 3000 майдан чүплеккә әйләнгән. Тикшерү үткәрелде һәм җитештерү һәм куллану калдыкларын менә шу частный территорияларда захороновать итү очрагы теркәлде. Шул исәптән безнең административный расследование үткәрелде. Шул расследование эчендә без бу территорияларның 3 собственнигын таптык. Алар административ җаваплылыкка тартылдылар. Тик менә штрафлар саллы түгел, экологлар физик затларга ул 1000-нән 2000-гә кадәр, вазифа затларга 10-нан 30, юридик затларга 100-дән алып 200 мең сумга кадәр. Бу чиракта әлеге участокның үч хуҗасы бар икән, аларга 1000 сум күләмендә штраф салына, ләкин экологлар аларны башка кануннар буенча да җәлеп итә. Без бу урында табигый җирлекне саклау законының нарушениесен күрәбез. Безнең инде әйләнә-тирә мөхиткә зыян китерелде һәм безнең расчетлар буенча зыянның бәясе 2 миллионнан артты. Бүгенге рейд барышында экологлар монда чөпнең кемүен ачыклый, ләкин территория тулысынча чистартылмаган. Бу участокка хуҗа булган затлар монда тигезсез урынны нәкъ менә чүп ташып тигезләмәкче булганды тикшерүчеләр. Тик файда урынына зыян гына салалар. Менә ул әлеге участок һәм ул бүгенге көнгә кадәр төзелеш калдыкларыннан арынмаган. Монда шулай ук бүген җир казу эшләре дә дәвам итә, ләкин экологлар инде бу атна ахырына кадәр бу участок хуҗалары әлеге территорияны чүптән тулысынча чистартырга тиешти. Экологлар куйган вакытка әлеге эш башкарылмаса, аларны кабаттан штрафка тартачаклар, шулык 1000 сумга. Әмма инде табигатькә салынган зыян өчен 2 миллион сумны түләмәсәләр, бу чиракта эшкә мәхкәмә вәкилләре җәлеп ителәчәк. Нияз Рахман, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда йыланнар һөҗүм итү очраклары арткан. Чаллыда 13 яшьлек кызны һәм аның әтисен чага сәламәтлек саклау министрлыгында кисәтәләр. Урманга ял итәргә чыкканда тиешле дару кисәдә булырга тиеш. Биологлар безнең урманнарда юха йыланнарның барлыгын искәртә. Йыланнардан зарар күрүчеләрнең хәле ничегрәк һәм корбан булмас өчен нинди кагыйдәләрне белеп үтәргә кирәклеген Фәрүзә Мәҗитова ачыклады. В этом месте 2. Отек сейчас уже. Бармакларында шиш кимегән, хәле дә уңайланып килә. Чаллы кызы Кира Солдатованы ялларда Прибрежный паркында ял иткәндә йылан чаккан. Сначала я ее решила поймать. Папа сказал, что она воняет, поэтому это уж. Но я решила к ней полезть, поймать. Хапнула, она меня цапнула. Кира белән әтисе дә була. Аны да шул ук йылан чага. Ул да хастаханәгә эләккән. Вакытында табибка мөрәҗәгать итәләр. Бүген хәлләре уңай дип бәяләнә. Сразу она была госпитализирована в реанимационное отделение, где ей... Кызны без реанимациягә салдык. Аңа йылан агуына каршы дәвалау курсы уздырдык. Икенче көнне үк кызның хәле яхшырды. Тиздән өенә чыгарабыз. Май йыланнар активлашкан чор. Алар ризык эзләп парк һәм кырларга чыга. Аеруча Биектау, Әлмәт, Яшелүзән, Спас, Балык бистәсе районнарында яшь очрый. Агулы йыланнар да яши ди белгечләр. Аларның 2 төре бар. Гади һәм кыр йыланы. Әгәр үзең килеп бәйләнмәсәң, кешегә кагылмыйлар диләр. Кара йыланны алсак, ул гади тузбаштан озынлыгы белән аерыла. Кара йылан калынрак була, озынлыгы 70 см гына, тузбаш 1 метрдан артып китә, өсләрендә кызыл-сары топлар була. Шулай да тешләгән очракта беренче ярдәм күрсәтү зарур.
Жгут салырга, канны суырыга, ярага туфрак сибәргә ярамый ди табиблар. Кесәдә тиешле дарулар булырга тиеш. Аллергияга каршы дарулар, преднизолон кебек гормональ препаратлар һәм су күп эчәргә киңәш итәбез. Татарстанда йылан агуыннан үлү очраклары теркәлмәгән, ә узган ел 42 кешене чага. Елга суларга якын авыл районнарда урманга чыкканда айруча сак булу сорала. Фәризә Мәҗитова, Альбина Асылгәрәева, Рәмзил Гарипов, Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Үлгән кешеләр турында мәгълүмат белән сату иткәннәре бу кырын эш өчен Чаллыда полиция хезмәткәре белән бер эшмәкәр суд каршына басты. Һәр алыш-биреш аларга 30 мең сум акча китергән. Мәрхүмнәр белән сәүдә күпме вакыт дәвам иткән соң бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Иртәгә Рамазан аеның 2нче көне сәхәр ашауны сәгать 2 тулырга 10 минутта тәмамларга кирәк. 18 сәгатькә якын ашау ишүдән тыелып торалар. Ифтар ашлары Казанның 40 мәчетендә оештырыла. Шулай ук дини чаралар, макулатура җыю, авыру балаларга матди ярдәм күрсәтү, Бөек Ватан сугышы ветераннары, мохтаҗларга ризык белән тәэмин итүдә планлаштырылган. Республика ифтары быел Казан аренада узачак, анда 15 мең мөселманны көтәләр. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Цех уртасында КАМАЗ бортында зур сәхнә 118 музыканттан торган Мариин театры оркестры шундый үзенчәлекле шартларда Чаллы заводында концерт бирде. 3500 завод эшчесе төшке аш вакытында классик музыка тыңлый. Ни өчен Сергей Когогин, Валерий Гергиевны заводта концерт бирергә чакырганы турында Илшат Аюпов. Программа Модест Мусоргскийның Мәскәү елгасында таң ату увертюрасы белән башланды. Шопен, Римский-Корсаков әсәрләре яңгырый. Төшке ялга туктаган завод бөек классик әсәрләр аһәңенә күмелә. Эштән туктамыйча гына оештырабыз. Халык капатамышты. Безнең залларга моның хәтле халыкны сыйдырып булмый. Андай залларыбыз еще юк. Но менә бүген көндә шушы главный конвейерда шушындый концертный зал бөтен халык заводлардан килеп менә шушы бөек безнең композитор артистыбызны тыңлый алалар. Оркестр концертын барлыгы 3500 кеше тамаша кыла. Оркестрның 118 музыкантын сыйдыру өчен шактый зур сәхнә кирәк. Аны менә шулай 6 йөк автомобиленең әрҗәләрендә урнаштыралар. Маэстро Валерий Гергиев җитәкчелегендәге коллектив 18-нче Мәскәү Пасха фестивале кысаларында чыгыш ясый. 16 көн эчендә аларга 12 мең чакрым юл узып, Россиянең 22 шәһәрендә уйнарга туры килә. Икенче ел рәттән анда Чаллыда керә. Огромное спасибо за то. Рәхмәт сезгә шундый көндезге ял концерты өчен. Без үз ягыбыздан җырлап тора торган машиналар җыябыз. Аларның двигатель тавышы колакларга көй булып ишетелсен дип тырышабыз. Чыгышның нәкъ менә төп конвейерда үтүе КАМАЗның тиздән узачак 50 еллык юбилее белән дә бәйле. Музыкантлар завод яңа модель машиналар белән танышты. Автогиганттан бер генә нәрсә көтәләр. Удачи, побед. Сезгә уңышлар һәм яңа җиңүләр. Бөтен дөнья ул җиңүләрегезгә күнегеп бетте. Шулай дәвам итегез. Төшке ял концертының соңгы композициясы заводның алда булачак җиңүләренә багышланды. Чаллыдан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Хәбәрләр чыгарылышын гадәттәгечә иң кызыклы спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Сафиуллин дәвам итә. Илдар, хәерле кич. Нинди яңалыклар белән бүген сөендерәсең? Хәерле кич. Фәнир безнең Ширәндәге хоккей командасы буенча хәлиткеч уеннар үтте һәм Казанның кызлар командасы шунсы куанычлы суперкубок һәм Россия кубогы белән бүләкләнде. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң бездән аерылмагыз. Здравствуй, моя Надя. Этой ночью я мечтал о победе, о том, как вернусь домой. Мы с тобой, как и хотели, пойдем учиться. Будем строить большие заводы, где люди будут трудиться, и все будут счастливы. Ты верь, Надюша, мы победим и будем жить. Спасибо, что не сдавались и мечтали. Казань Оргсинтез поздравляет с Днем Победы. Автоцентр Марка Nissan празднует день рождения и объявляет месяц максимальных скидок. Успей забрать свой Nissan на главной распродаже года. Звони 4 пятерки 3 единицы. И вы скажете: я вижу. В этом месяце хирургия катаракты 29 500 рублей. Клиника «Третий глаз» 202 202 8. Да, японский автомобиль. Да, по цене отечественного. Да, в автоцентре Марка. Познайте японское качество Datsun с максимальной выгодой. Звоните 4 пятерки 3 семерки. С 7 по 11 мая на Казанской ярмарке выставка «Зеленое хозяйство». Хотите узнать что? Читайте новости в интернет-газете «Реальное время». Хотите знать почему? Читайте аналитику в интернет-газете «Реальное время». Хотите узнать подробности? Читайте эксклюзив в интернет-газете «Реальное время». Новости, аналитика, эксклюзив. Реальное время.рф для лиц старше 16 лет.
Игътибар, бу мөһим. Цифрга күчкәннән соң ТНВны ничек карарга? Бу турыда тулырак мәгълүмат tnv.ru сайтында. ТНВны яңаша карагыз. Без сезнең өчен эшлибез. Мәскәүдә Киокусинкай буенча Россия күләмендәге ярышлар төгәлләнде. 500-дән артык катнашчы арасында Татарстан вәкилләре 6 медаль яулады. Ширәмдәге хоккей ярышында Казан кызлары Россия кубогы белән бүләкләнде. Ширәмдәге хоккей буенча Динамо Гепро Ниевьепром кызлар командасы Россия кубогын яулады. Хәлиткеч уеннар бу көннәрдә Казанның Ширәмдәге хоккей үзәгендә үтте. Ахыргы секундларда гына кыр хуҗалары Мәскәүдән килгән көндәшләр капкасына 1 гол юллады. Җиңү китергән бу уңышлы һөҗүмне Динамо ГАП клубы хоккейчысы Тамара Иванова кертте. Уенның нәтиҗәсе 4-3 Казан командасы файдасына. Шулай итеп Динамо хоккейчылары бер сезонда Суперкубок һәм Россия кубогын яулады. Бу көннәрдә Саранскта укучылар арасындагы спартакиада кысаларында Россия күләмендәге дзюдо ярышлары ахырына якынлашты. Олабуганың спорт мәктәбендә шөгыльләнүчеләр анда көмеш һәм бронза медальләр яулады. Судагы спорт төрләрендә Синтез командасы 3нче урынга дәгъва кыла. Казанның Синтез су тубы командасы Россия чемпионатында нибары бронза медальләр өчен көрәшә. Ярым финалдагы 3нче уенда Татарстан клубы Волгоград коллективына оттырды. Хәзер Спартак чемпион исемен яулау өчен Мәскәү Динамосы белән көй сынашачак. 3нче урын өчен көрәштә Казан командасының көндәше Әстерханның Динамосы була. Ярыш 19-22 май көннәрендә Әстерханда, җавап очрашу 24-30 майда Казанда узачак. Баскетбол буенча да кискен ярыш бара. Уникс командасына ярымфиналга чыгу өчен тагын нибары бер җиңү кирәк. Хәзер алар җитди әзерлек белән мәшгуль. Казанның баскетбол командасы ВТБның бердәм лигасындагы ширек финал уенында Калев клубыннан үстен чыкты. Нәтиҗә 108-84. Сериядагы исәп 2-0. Безнекеләрнең көчле һөҗүменә дә карамастан көндәшләр ансат кына бирешмәй. Уеннан соң Уникс уенчылары ветераннарын да котлады. Чираттагы очрашу 8 майда Эстониядә узачак. Уникс командасына ярымфиналга чыгу өчен тагын нибары бер җиңү кирәк. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен хаватырышы белән дәвам итә. Сыйфатлы һәм арзан шкаф күпе телисезме? Данил Майстер моны чынга ашырыр. Daniel@meister.rf, телефон 2-167-166. Янык погода сервисы мәгълүматы буенча көн якын чыгышта. Бөгелмә Боглазна кайда яңгыр булу ихтимал. 18 градус җыла. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Актаныш, Алабугада яңгыр көтелә. Температура 20 градус. Төньякта Минзәле, Әгерҗе-Менделеевскида яңгыр явып бетәчәк. 22 градус. Төньяк көнбатышта Орча, Кукмара, Балдашта яңгыр булу мөмкин. Температура 20 градус. Болгар, Буа, Чөпрәледә шулай ук яңгырлы, 19 градус җыла. Үзәктә Чиста, Нурлат, Аксубайда синоптиклар яңгырлы көн вәгъдә итә. 19 градуска кадәр җылы булачак. Алда көннәрдә температуралар тагын күтәрелә. Һава торышының яңалашысы җаваплылыгы шикләнгән Суму 12 компаниясе. Идел буендагы индивидуаль җылыту системасы булган кирпеч йортларда 1 һәм 2 бүлмәле фатирларның 1 квадрат метры 57 мең сумнан. Приволжский торак комплексы. Шәһәр читендәге тормыш шәһәр эчендә. Шалтыратыгыз 561 0881. Вот смотри, вариант квартиры отличный, в экологически чистом зеленом районе. И где же вы такое найдете в городе? Пыль да газы кругом. Это за городом. Каждый день мотаться туда-сюда. Мама, 15 минут до центра, плюс индивидуальное отопление. Жилой комплекс Приволжский от 57 тысяч за квадрат. Загородная жизнь, не выезжая из города. Остеохондроз, бусер, протрузия, умыртка баганасы авырулары бик күп кыенлыклар китерергә мөмкин. Моннан чыгу юлы бар. Доктор Ост клиникасының заманча технологияләре һәм белгечләре бу проблемаларны авыртусыз һәм операциясез хәл итәргә ярдәм итәчәк. Доктор Остка язылыгыз. Доктор Ост федераль шелтәренең медицина үзәге сезгә операциясез һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Башкалабыз Казанда шулай ук яңгырлы. 19 градустан 21 градуска кадәр җылы. Көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төгемеш баганасының 750 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чадымлыгы 69%. Җирнең магнит кырытыныч
әлеге сәгатькә менә шулар. Сезне хаватырышы белән Альбина Шахапова таныштырды. Исәнлектә күрешик. Сау булыгыз.